Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһы Тәгаләнең сәламе ва рахматы барчагызга да ирешсен иде дигән теләктә, тәкъдиргә иман дигән тапшыруны дәвам итәбез. Һәм бүген сөйләшә торган безнең темабыз кешегә җинаят корбаны булу алдан билгеләнгәнме? Тәкъдиргә бәйле еш кына бирелә торган сорауларның берсе менә шушы. Кешегә җинаят корбаны булу алдан ук билгеләнгәнме? Җинаятчы корбаны булып үлмәгән булса, ул башка нәрсәдән үлгән булыр иде микән? Шуннан да, әгәр дә кеше үтерүче кулыннан үлмәгән булса, ул тагын күпмедер вакыт яши алыр иде микән? Яки барыбер башка берәр сәбәп нәтиҗәсендә вафат булыр идеме? Ләкин без бу сорауга җавап табарга тырышканчы, сәбәп һәм нәтиҗә төшенчәләрен ачыклыйк. Бу очракта җинаятчы ул сәбәп. Чөнки ул кешенең үлеменә китергән фаҗигале вакыйга чыганагы булды. Җинаят корбаны нәтиҗә. Нәкъ менә аның үлеме үтерүченең җинаятчыл гамәлләрен нәтиҗәсе булып тора да инде. Аллаһы Тәгалә һәр нәтиҗәне бу дөньяда билгеле бер сәбәпләр белән бәйләгән. Мисал өчен, бала ул нәтиҗә, ата-ана ул сәбәп. Аллаһы Тәгалә аның нәкъ менә шушы ата-аналардан дөньяга килүен билгеләп куйган. Бу сәбәп һәм нәтиҗә белән бергә язмыш чагылышы. Бу сәбәпләр юк дип күз алдына китерик. Без шундый ук нәтиҗәгә ирешә алыр идекме? Дин әһелләре фикеренчә, сәбәпләр булмаган очракта нәтиҗә безнең өчен билгесез. Һәм без бу хакта белә алмыйбыз. Әйткәне биш Аллаһ Тәгалә үткәнне, киләчәкне, хәзергене белә, безнең киләчәктә нәрсә эшләвебезне белә, һәм әгәр дә берәр төрле сәбәп булмаса, нәтиҗәсендә ничек булачагын ул гына белә. Ягъни безнең темага кайтканда, бу бала әти-әниләр булмаса да дөньяга килер иде, яки әгәр дә ата-анасы булмаса, бала да булмас иде дип бер очракта да без әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә бала булса, ата-аналар да бар. Ягъни нәтиҗә була икән, сәбәпчесе дә бар. Әгәр бу ата-ана булмаса, нәкъ менә шушы бала туыр иде дип уйлау дөрес түгел. Мисал өчен, бер-берсе белән күптәннән күрешмәгән ике кеше очраклы рәвештә вокзалда күрештеләр ди. Аларның берсе, әгәр дә вокзалга килмәгән булсак, очрашмас идек дип әйтә. Ә икенчесе аңа җавап итеп, юк ди. Без барыбер очрашыр идек, чөнки тәкъдиргә шулай язылган дияр иде. Ләкин икесе дә хаксыз. Аларга Аллаһы Тәгалә тарафыннан вокзалда очрашырга язылган, чөнки бу аның белемендә һәм хәбәрдарлыгыннан була. Шуңа күрә бу сәбәпләр булмаган очракта күрешерләр идеме, юкмы дип фикер алышу дөрес түгел һәм кирәк тә түгел. Җинаят белән бәйле очракта да шулай ук. Аллаһы Тәгалә бер үк вакытта хәбәрдар да һәм сәбәпләрне дә, нәтиҗәләрне дә белә. Ягъни кешегә бар кылучы белеме буенча яшәргә тиеш булган кадәр яшәү каралган. Әгәр дә кешегә җинаят нәтиҗәсендә һәлак булырга язмаган икән, шул ук вакытта башка сәбәп белән үлер, яисә тагын күпмедер вакыт яшәгән булыр идеме? Бары тик Аллаһы Тәгалә генә белә. Чөнки алдан әйтелгәнчә, тәкъдир Аллаһы Тәгаләнең үткән, хәзерге һәм киләчәк сәбәпләр һәм нәтиҗәләр турындагы белемнәренә нигезләнә. Ә инде бүгенгә менә шушылар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.